поколение в поколение. Павло Кунзенче хадырление. Хаклыха на занятице ильне. Хуплова бирин шемьере. Это сердце мое, это песня моя на ладони. В круговую пустите ее, пусть гостится вам в песенном доме. Штупень меня кшень, таньте, писи, куда нельзя не парить. Угощайтесь. И особенностью, изюминкой рода я считаю то, что мои прапрадедушка с бабушкой являются корнями одного прародителей. Они нашли друг друга, и у них уже родились мой дедушка, моя бабушка, его жена, и уже пошел наш такой более молодой род. Кузьма Николаевич, который первым директором 8-летней Мордовско-Афонькинской школы до начала Великой Отечественной войны. Также потом мама продолжила эту династию, ее сестра. С нашей семьи у нас старший брат окончил Казанский педагогический университет физкультуры. Мои две дочери выбрали профессию педагога. Старшая дочь кончила сначала Богульминское педучилище, затем Елабужский. Мы все трое учеников кончили Елабужский государственный педагогический университет. И дочери успели со мной поработать. Вот Наталья Петровна у нас работает сейчас в данный момент в Альметьевске, лицей номер 2. Вот, мы создали вот это место, здесь был бурьян, создали в этом месте озеро. Да, выкопали. А я, по-моему, о вас слышала. Давай, дайте, берите, сейчас давай. Каримовлар династиясында ул безнең ерак аларның ерак буын бабалары, ул Исәнә исемле йомышлы татар. Ул 1716 елда үзенең ике малай Тимиргали Ибрахим белән безнең архив документларына теркәлгәннәр. Ул инде Иргада дип атала, Мәскәү архивлары. Без шушы документларда күрәбез аларның анда теркәлгәннәрен. Һәм 1745 елдагы архив документында да ул анда теркәлгән. 1762 елда инде алар безнең Туймәт авылына күчеп килгәннәр. Һәм шушы Туймәтнең ревизиясын без карасак, анда язылган Нагайский дорога 200 сотни дип, һәм шушы авылдан күчеп килгәннәр дип. Шуннан соң инде безнең 1811 ел, 16 һәм 1834 елдагы ревизия материалларында без аларның шушы Туймәт авылында яшәгәннәрен күрәбез. Аннан соң инде безнең ярдәм итә метрика кагазлары кайсысы 1830 елдан башланып 1917 елга кадәр дәвам итә. Һәм шунда да 1905 без Мөхәммәтҗан бабайның үлгән елын күрәбез. 1844 күрәбез безнең Кәримовларның Мөхәммәд Кәрим бабайның туган елын. 1912 елда инде Мөхәммәд Кәрим бабай ул вафат була. Менә шуннан соң инде менә шушы бөтен Кәримовлар династиясе ул тарала, монда 730 кеше бар. Һәм Кәримовларның безнең тамгасы, элек тамга булган печать урынына, подпись урынына ул менә бу инде хәреф, ул хәрефе ул сәнәк билгесен күрсәтә. Ул Кәримовларның родовой знак, нәсел тамгасы булып тора. Һәм элек утын булсын, һәм хайваннарны булсын, беренди эш коралы булсын, шундый тамга белән тамгалаганнар. Семейные ценности – это то, что мы передаем друг другу из поколения в поколение, прося ценить и любить. А моя прабабушка всегда говорила, что ее прапрабабушка любила петь мордовские песни на ирзианском языке. Поэтому, наверное, многие мои родственники и сейчас поют в семейных ансамблях свои народные напевы.
ağaçımız kurumasın. Babalardan örnek alayık biz. Tuası yaş buğunlar için tarih bitlerinde kalayık biz. Yaşav matur, yaşav şunday matur, yakın